өзім Зорсарык ауылынан хатыны инемем шушы Күршавылдан гына балыклы бик часто йөргә туры килә. Яңгыр, буран вакытларында бу юлга кирлек булмый инде. Батып ятасы 33 км әйләнеп йөрергә кирәк Күршавылга бар өчен, ул язган авылга бар өчен 33 км. Шушы юлны рәтләсәләр бик әйбәт булыр. Инде Казаннан кунаклар кайта, ул кунаклар навигаторны кушкач шушыны алып керә навигатор. Инде батып калучылар күп булды инде. Вот. Шушы юлны рәтләсәләр бик әйбәт булыр. Ике зур авыл арасы, зур сәдәк, ул яз зур җирлекләр. Халык күп тора. Инде зур камазлар керәш үзегез беләсез. Монда бик зур ямалар, ниләр барлыкка килә. Иногда маша эттереп куялар инде. Грейдердан эттереп, турайтып, кырдырып куялар. Ну, яңгыр вакытында кирип булмый, менә шул. Шунысы ачыкланды, бу бесхозный юлы булып чыкты инде. Менә шул теге прямая линия президентыбыз прямая линия вакытында президент белән бу юл проблемасын җибәргән инде ВКонтакте группасына. Менә соң хат килде администрациядан, комиссия барышында бу юлны баланска куябыз дип хат килде миңа. Менә көтәбез инде. Дальше нәрсә булып бетәр. Яшьләребез Казаннан киткәндә кайтканда шушы юлдан йөрергә тырышабыз. Юл булса әлбәттә генә. Яңгырлардан соң яз көз пычракларда юл. Минем күп булды инде чыраклар була инде яшь батасын. Хәзерге моментта әле ул бер кем балансында да түгел. Без инде моның буенча инде сораулар күп булды, тавышлар да күп булды. Хәзерге вакытта менә без документлар тапшырдык. Бу юлны без признавать итәрбез башта бесхозный итеп. Аны признавать итә суд инде. Без документлар тапшыргач бер ел узганнан соң, ул юлга инде претендовать итүче булмаса, biz бирәбез аны судка. Суд признавать итә бесхозный итеп, шул вакытта без аны оформить итәбез үзебезнең балагызга. Шул вакыттан караганда кирәк инде, потому что ике яктан да зур җирлекләрне берләштерә торган юл. Алла сакласын инде дигән куркынычлык булганда бер-беребезгә ярдәмгә килергә дигән күпчелек халык инде шул юлдан йөри инде. Менә табанлашып киткән инде.